тутырылырга тиешле шише түгел, ул янарга тиешле факел дип язып калдырган борынгы грек фәлсәфәчесе җәмәгать эшлеклесе Плутарх. Исәнмесез, эфирда белем дөньясы. Бүген чыгарылышыбыз укытучылар көненә багышлана. Биологтан химикка Казан мөгаллиме үзендә һәм үз укучыларында нинди сәләтләр ашкан? Булачак укытучыга ярдәм студентларына авылларда мөгаллим булырга нәрсә этәрә? Алар ил горурлыгы. Татарстан чыгарылыш сыйныф укучысы Россия өчен ничек алтын яулап кайткан? Бүгінгі тапшыруыбыз укытучыларга багышлана. Оларның һөнәри бәйрәмнәре көнне без барлык тормышларын педагогикага багышлаган, берничә яшь буыны тәрбияләгән һәм иң мөһиме, яшь коллегалары үсешенә зур өлеш керткән мөгаллимнәрне хөрмәтлибез. Татарстанда ат казанган яисә халык укытучысы исемнәрен йөртүче мөгаллимнәр шактый. Без берничә тапкыр укытучылар династияләре, күренекле педагоглар турында сөйләгән идек инде. Әмма бүген без 2 яшь педагогны күрсәтергә телибез. Алар да тормышларын балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган. Икесе дә мәктәптә химия фәнен укыталар, әмма һәр кайсын мәктәпкә төрле юллар илткән. Геройларыбызның берсе Казанның 177-нче лицейның химия мөгаллиме Александр Сидоров педагогикага ялгыш кына килеп эләкте дисәк тә буладыр. Апасы киңәш иткән. Моннан тыш ул биология фәннәре кандидаты була торып, химия укытучысы булып урнаша. Әмма нәкъ менә яшь белгеч нәтиҗәдә мәктәп коллегалары арасында бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшыручы укучылар буенча рекордсменга әверелә. Нинди девиз химия укытучысын тормышында һәм хезмәтендә алга этәрә? Хәбәрчебез Гөлфия Гыбайдуллина белеп кайтты. Так светоносец знаменитый шагает к нам через века. Не для того, чтобы светиться, чтобы урожай поднимать. Он назван элементом жизни. Но в этом парадокс, друзья. Есть фосфор в нашем организме, но белый фосфор сильный яркий. Her dərsi özünə görə bir bəyram, iң ağır fənlərinin birisini oxutuşu müğəllimni balalar ağızlarını açıb тыңлый. Əsiri нәрсәдә микән? Я считаю, что самое главное это Иң мөһиме минемчә 8нче сыйныф. 8нче сыйныфта балада химиягә кызыксыну уята алсаң, фәннең авыр булмаганын күрсәтә алсаң, алга таба бик җиңел булачак. Сире бер карасаң бик гади, әмма müğəllim һөнәре шактый авыр хезмәт бит. Әле мәктәптәге эшчәнлектән тыш Александр Сидоров балалар белән фәнни эшләр язу белән дә шөгыльләнә. Когда я готовила научную работу вместе Александр Вячеславович белән фәнни эшне әзерләгәндә ул миңа бик ярдәм итте. Мәгълүмат табуда да, хаталарны төзәтүдә дә, дөрес итеп текст төзергә булышты, матур итеп сөйләргә өйрәтте. Александр müğəllim булам дип бердә хыялланмаган, ялгыш кына килеп чыкты ди ул. Белгечлеге буенча биолог, биология фәннәре кандидаты. Укытучы булырга аңа апасы киңәш биргән. Күрәсең, язмыш үзе хәл иткән. Балалары да бит müғәллимнәренә сөенеп туя алмый. Александр Вячеславович, это, на мой взгляд... Александр Вячеславович минемчә бик кызык, позитив һәм энергиясе ташып торган кеше. Ул һәрчак ярдәмгә килергә әзер. Müğəllimнең эш стажы 16 ел. Бу дәвердә ул төрле бәйгеләрдә үзен сынап, беренче урыннар яулаган. Хәзердә фәнни эшләр язуын дәвам итә. Мәктәптә исә коллегалар арасында фәнен 100 балга тапшыручылар буенча рекордсмен булып тора. Ул үзе укыткан сәләтле яшьләр кире мәктәпкә укытырга кайта хәтта. С одной стороны непривычно, а с другой стороны наоборот очень привычно, потому что среди знакомых людей рядом со своими Бер яктан учителями, ияләшмәгән, икенче яктан киресенчә бик якын мөхит. Якында таныш кешеләрең, müғәллимнәрең, үзеңне башкача хис итәсең. Туган мәктәбеңдә укыту рәхәтрәк. Александрны укучылары тагын бер ягы өчен нык хөрмәт итә. Билгене төзәтергә икенче шанс бирү өчен дә ярата балалар аны. Он вызывает у учеников интерес к своему предмету, потому что он сам очень ему увлечен. Также он Ул үз фәннән бик ярата. Шуңа күрә химиягә укучыларның да кызыксынуын уята. Моннан тыш ул бик гадел мөгаллим һәм билгеләрне төзәтергә рөхсәт итә. Он является самым лучшим учителем, так как он, во-первых, Ул иң яхшы укытучы, беренчедән фәнне яхшы аңлата, икенчедән ул безгә начар билгеләребезне төзәтергә мөмкинлек бирә, һәм дәресләрдән соң да билгеләрне төзәтергә килгәндә безне күрергә бик шат. Балаларның мондый ихлас мәхәббәтенә зур хезмәт ашагына килеп була. Александр Сидоровның тормыш девизы моны кабат дәлилли. надо мыть посуду так, чтобы она была чистая, либо вообще не мыть. Ну, то же самое. Если ты... Сава-сабаны я чиста иттереп, яхшылап ю, я гомумән юып торма. Эшлисең икән, эшеңне 100%-ка башкарырга кирәк. Яисә эшкә гомумән тотынып та торма. Стоит добавить небольшую щепотку
капельку актив магниту. Мөгаллим хезмәтенең җимеше балалар, аларның уңышлары. Александр Сидоров бу өлкәдә үзен күрсәтеп өлгерде инде. Ләкин шикләр юк. Мөгаллим алга табада яңа үрләр яуларга, яңадан яңа кызык дәресләр, лаборатор эшләре уздырырга, бәйгеләрдә, фәнни конференцияләрдә катнашырга планлаштыра. Киләсе героинябыз мәктәптә укытучы булып әле күптән түгел генә эшли башлады. Ул әле укуын да дәвам итә. Укыту белән бергә ул Казан федераль университетында магистратура бүлеген тәмамлап килә. Нәкъ шундый яшь булачак педагоглар өчен Татарстанда махсус грант та булдырылган. Булачак укытучыларны әзерләүгә стипендия ярдәме. 23 яшьлек Алия Нургалиева стипендиатларның берсе. Ул Арча районы Яңа Кенәр авылы мәктәбендә химия фәнен укыта. Һәм шул кадәр яхшы укыта ки, хәтта балалар үзләрен чын химик итеп туя башлый, диялар үзләре. Зур йөкләнеш булуга карамастан, Алия төрле һөнәри бәйгеләрендә дә катнашырга өлгерә. Күптән түгел ул авыл укытучысы конкурсы финалистлары унлыгына керде. Популяр һәм ихтыяҗ көннән-көн арта торган химия факультетында тәмамлаучы белгеч ни өчен тормышын мәктәп белән бәйләргә булган. Бу хакта хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова сюжетында. Арча районы Яңа Кенәр гомуми урта белем бирү мәктәбе укучылары химия дәресен бик яратып укыйлар. Мондый катлаулы фәнне дә кызыклы итеп үткәреп була икән. Дәрестә төрле укыту технологиялары кулланырга тырышам. Ул да булса, уен технологиялары, гамәли юнәлешле технология, проблемалы укыту. Минем өчен иң мөһиме укучыларның дәрестә эшләве. Һәрбер укучының эшләве. Шулай ук дәресләрне ФГОС таләпләренә туры китерерлек итеп үткәрергә тырышам. Укытучының да ниндие бит әле. Бер ел элек Арча районы Шушма баш кызы Алия Нургалиева югары белем алып Яңа Кенәр мәктәбенә эшкә кайта һәм һич кенә дә үкенми. Шушы вакыт эчендә яшь булуына карамастан, үзен тәҗрибәле укытучы буларак күрсәтеп өлгерде. Әлбәттә, укучыларга иң беренче дәрестән үк химия ул безнең тирә-ягыбызда, химия ул безнең эшебездә. Һәм һәрбер организм ул кичкенә генә химик лаборатория икәнен сөйлим. Һәм инде әлбәттә, йокыдан торгач та без иң беренче химия белән очрашабыз. Көнкүрештә химия, промышленность продуктлары кулланабыз. Булар барысын да балаларга аңлатып, сөйләп күрсәтәм. Алия Нургалиева өчен иң зур җиңү укучыларның мәхәббәте, хезмәттәшләренең хөрмәте. Балаларның фән белән кызыксынуларын күреп, укыту өчен үзенә тагын бер кат яңа сулыш ала ул. Алия Исуровна һәрбер укучыны игътибар белән тыңлап, аның сорауына төгәл җавап бирә. Миңа калса, безнең мәктәбебездә Алия Исуровна иң ягымлы, иң шибәр, иң күркәм укытучыларыбызның берсе. Без аны яратабыз, хөрмәт итәбез һәм аннан үрнәк алырга тырышабыз. Дәрестә укучылар ак халатлар киеп төрле химик экспериментлар эшләп карыйлар. Алган белемне практикада куллану зур әһәмияткә ия. Ничек аталар укучылар? Холда, молодцы. Аңа салабыз перекись водород. Барыгызның да ишеткәне бар, өебездә күргәне булыгыз. Шулаймы? Нәрсә өчен кирәк перекись водороды? Мин аны әз генә күләмдә монда салдым. Без бу ел гына химия фәнен укый башладык. Дәресләр кызык формада үтте. Алия Исуровна һәр кешегә булышырга, һәр кешегә җайлы телдә аңлатырга тырыша. Безнең сораулар булса, Алия апай аларга да җавап табып бирә. Һәр дәрестә без эксперимент куябыз һәм шунлыктан без үзебезне чын химиклар итеп хис итә алабыз. Укытучы дәресләрне кызыклы уен технологияләре белән дә төрләндереп җибәрә. Әнә бит укучылар Алия апаларыннан күзләрен дә алмыйлар. Һәр кайсы игътибар белән дәресне тыңлап утыра. Дәресләрдән соң әле түгәрәкләрдә дә шөгыльләнәләр. Ә химия фәне белән аеруча кызыксынган укучылар төрле проект эшләре эшләп конференцияләрдә катнашалар. Мин Алия Исуровнаның безнең мәктәпкә эшкә кайтуына бик шатмын. Чөнки дәресләр бик кызыклы үтә. Химиядан укыга әзерләнгән вакытта да барлык темаларны җайлы иттереп, шул ук вакытта тормыш белән бәйләп өйрәтте. Күптән түгел Татарстан авылларында эшләүче укытучыларның иңеңнәрен бүләкләделәр. Май аенда башланган авыл укытучысы конкурсында катнашып, Алия Нургалиева 10 иң яхшы укытучы исемлегенә кереп, финалга чыккан иде. Һәм конкурсның финал этабында 3нче урынга ия булды. Укытучы өчен Яңа Кенәр мәктәбенең бөтен коллективлары шатлана. Коллективыбыз яңарып тора. Эш белгечебез бүгенге көндә яшь белгеч, ике укучыбыз максатчан программа буенча укый, киләчәктә
мәктәпкә физика, полилингваль укыту буенча математик укытучысы әзерлибез. Һәм инде менә яшь белгечләрнең мәктәпкә килүе соңгы елларда безнең менә узган ел гына 2 белгеч кайтты. Арча районы Яңа Кенәр гомуми урта белем бирү мәктәбендә дәресләр менә шулай кызыклы да, мавыктыргыч та уза. Чөнки монда тәҗрибәле укытучылар белән бер рәттән яшь укытучылар да белем бирәләр. Алар инде төрле яңа методикаларга нигезләнеп, бик кызыклы итеп дәресләрне алып баралар. Шуңа күрә дә мәктәпнең уңышлары да бихисап. Казан лицейы чыгарылыш сыйныф укучысы Илдар Гайнуллин информатика буенча халыкара олимпиадада алтын медаль яулаган. Мәктәптә укыганда Илдар Татарстан һәм Россия данын дөнья күләм масштабта уза торган күп кенә турнирларда яклап килде. Булар һәм мәгариф дөньясының башка яңалыклары турында Нияз Рахман, аның традицион кызыклы тәнәфес рубрикасы гадәттәгечә интернет яңалыклар навигаторы булып тора. Сәлем дуслар, бір атна вақыт ортада қалған һәм бұл қабаттан қызықлы тәнәфес рубрикасы. Интернеттағы ең қызықлы яңалықтар хақында алдағы минутларда. Біздікілер қобаттан бірінші сөз бұйылы информатика бойынша халықара олимпиада хақында. Анда өзіміздің Казан егіті Илдар Гайнуллин алтын медаль яулый. Әлгі бәйгеде барлығы 80 елден командалар қатнаша. Тек бәхет нәқ менә біздікілерге елмая. Илдар өзі Казан Федераль университетінің Лобачевский есіміндегі лицейін тамамлаған. Әфәрин, Илдар, бұлдырасын. Я планирую помогать в подготовке сборной России на следующий год. Ну, я могу сказать, что был преподавателем уже на некоторых сборах и школах по информатике и планирую дальше делиться своим опытом. Велосипедта 354 шақырым. Британияда яшәүче Уэсли Хэммет Манчестер шәһәреннән Глазго кадәр шулай барган. Велосипед исә гадәти түгел, кызыныкы. Бу гамәлен ул махсус хәйрия чаралары кысаларында башкара. Хэмметка бу сәфәре өчен 6 көн вакыт кирәк була. Әлеге чара дәвамында ул көн сайын 61 шақырым ара узган. Менә бит изге эш кешеләрне нинди генә адымнарга тәрмәй. Лёша, пойдем в кино? Фильм интересный. Какое кино? Ты лучше посмотри, какой у меня велик получился. Ахнешь? Гадәти булмаган забастовка сүз Бөек Британияда яшәүче 18 яшьлек Майя Роуз Крей хакында. Ул Поляр полюста бузга чыга. Әлеге каршылык акциясе климат үзгәрүгә каршы 5 сәгать дәвамында кыз яшьләр климат өчен забастовка игълан итә дигән плакат тотып тора. Акция Greenpeace оешмасы ярдәме белән оештырылган. Крейг сүзләренә караганда, төньяк боз океаннарының бозлары планетаның иң мөһим сакчылары һәм ул бик тиз эри дип белдерә. Алдан хәбәр салган булса, кем белә, бәлки бу акциягә акаюлар һәм пингвиннар да кушылган булыр иде. 94 яшьлек интернет йолдызы Инстаграмда сэр Дэвид Антеброның 1 миллионнан артык язылучысы бар. Ул телевидениедә алып баручы һәм натуралист буларак билгеле. Үзенең аккаунтында ул үз изоляция вакытында нәрсә эшләгәннәрен сөйли. Шунысы шаккаткыч, аңа бу язылучылар нибары бер атна эчендә кушыла. Хәтта тизлек буенча ул актриса Дженнифер Энистонның да рекордын куя. Менә сиңа бабай дигән. The natural world is fading. The evidence is all around. It's happened in my lifetime. I've seen it with my own eyes. This film is my witness statement and my vision for the future. The story of how we came to make this our greatest mistake, and how, if we act now, we can yet put it right. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Безнең каналда карап өлгермәгәнне социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда карый аласыз. Кирегез, карагыз, комментарийлар калдырыгыз. Укытучының иң зур бәхете аның укучысын мактауда, дип язган иде үз вакытында Англия шагыйрәсе һәм романист Шарлотта Бронте. Без барлык укытучыларны котлыйбыз һәм аларга фидакар хезмәтләре өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәр көнегез үзегез һәм укучыларыгыз белән горурлану өчен төрледән төрле сәбәпләр биреп торсын. Киләсе очрашуларга кадәр